Ветераннар мобилизацияләнгән егетләргә ярдәм йөзеннән үз өлешләрен кертергә теләк белдерделәр. Иганәчеләр ярдәме белән сеткалар һәм төрле төстә ефәк ленталар алынды. Шуларны кулланып, ханымнар маскировка шелдәре әзерләде. Маскировочный сеткага менә шушындый ленталар үрергә җыелдык. Бу инде безнең кулдан килгән ярдәмебез булып торсын, балаларга ярдәм итсен. Шушылай итеп бөтенебез бердән булганда, бергә булганда, җыеп та чыгарбыз, балаларыбыз исән-имин кайткан. Ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов хатын-кызларны чакырып, әлеге чараны оештырды. Маскировка шелтәрләре егетләребезгә кирәкме һәм аларны ничек кулланып була? Шул хакта Илгиз Низамов искәртте. Bu маскировка сеткалары инде блиндажларны, транспорт средстволарын, мунчаларны һәм башка хәрби операциядә катнашучы объектларны дошман һөҗүменнән саклану өчен кирәк. Хәрби хәрәкәттә катнашучыларга ярдәм итүдә беркем дә читтә калмый. Кемдер киемнәр, кемдер азык-төлек продуктлары, башка кирәк-яраклар җыеп булыша. Кайберәүләр матди ярдәм күрсәтә. Иң мөһиме, берәү дә читтә калмый. Әбиләребез әйткәнчә, тамчыдан бит күл җыела. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.